Шәһәрдәшебез Мәзәйне Гарипова фатирында иртәдән үк ыгызыгы, ишекнең ябылып торганы юк. Хуҗабикәнең 90 яшьлек юбилее белән тәбрикләргә республика шәһәр районнарыннан гына түгел, ерак Себердән дә кайтканнар. Балалары, оныкларын, оныкчыкларын бергә җыеп бәйрәм итә бүген юбиляр. Мәзәйне апа ул искиткеч кеше инде. Гаҗәп динак. Ул эшләгән вакытында да кайда эшләсә дә искиткеч төгәл эшләде. Мин аның тавыш күтәргәнен белмим, гаиләдә, балаларга. Һәм ул бер кашында тик тормый. Менә без монда киләбез, мистимдә булмасын инде элек яшәгәндә. Ул һәр вакыт хәрәкәттә, нидер эшли, нидер пешерә, сыйлый, йөгереп йөри кырында, менә шундый кеше. Тумышы белән Мөслим районы Олы Шакмак авылыннан Мөзәйенә апа язмыш аңа яшьли үк зур сынауларны өйеп бирген. 2 яшендә әнисез калган, Бөек Ватан сугышы елларында 15 яшеннән Казан күкерт заводында эшләргә туры килгән. Үз гомеремдә иң авыр шак военный завод. Анда жутко ачлык булды. Суткага бер генә ашап яшәдек. Обитта ашаталар, еще зарплата. Иртән кеш ашарга да юк. Бәләкәй чакта минем 2 яшьтән әни үлде. Әби дә юк, бабай да юк, мин үгәен абла үстем. Гомергә эшләдем, тырыштым. Кулымда да эшләдем, бер минутта тик утырмадым. Балалар карарга кирәк икән, балалар да карашты. 1956 елдан Зәйдә яшимиз Яна Гарипова. Теплоэнергострой оешмасында төрле баскычларны үтеп, хисапчы экономист булып җитеше. Ире Рамазан белән Зәйгрәсе төзелешенә өлеш кертәләр. 35 ел инде лаеклы ялда. Ирен газиз баласын, киленен югалту ачысын татырга туры килә аңа. Бүген улы Зөфәр кайгыртуында яши. Бабушка никогда в жизни не повышала голос. Никогда. Вот что бы мы в детстве не натворили, она никогда только все по-доброму говорила, и все понимали, и все помогали. Вот таких бабушек нет. И она у нас очень умная и продвинутая. Она знает все страны, всех президентов, все столицы. И мы даже сами обращаемся к ней за помощью, потому что она у нас очень эрудированная, очень современная, очень модная. Таких бабушек просто нет. Гомер буе кешеләр өчен яшәде ди туганнары юбиляр турында. Бүген аны гомер бәйрәме белән тәбрикләргә хакимият вәкилләре дә килде. И разрешите преподнести вам вот такой цветок. Смотрю, у вас много цветов, вот вашу коллекцию, за ним ухаживаете, чтобы он радовал вас еще долгие-долгие годы. Район башлығы Разиф Кәримовтан бүлек, ил президенты Владимир Путинның тәбрикләү хаты ям өстенә ям өстеде. Автоклуб хезмәткәрләре Мөзәйенә Рәшит кызы хөрмәтенә иң матур җырларын башкарды. Здравляйте!